Илмир Зейнетдинов 5-нче сыйныфтан тәмамлаган, футболны бик ярата, мәктәп командасы әгъзасы. Моңа кадәр иске мәйданчыкта уйнаганнар, яшь футболчы яңасы төзелеп беткән түземсезләнеп көтә. Анда чыгырлар булган, уйнап булмайды. Гел йыгылабыз инде, анда тузан иде. Бу площадка яхшы булыр дип, җайлы. Быелгы уку елында Чулпан мәктәбендә 105 бала белем алачак. Яшь буын спорт белән актив шөгыльләнә ди белем бирү учреждениесе җитәкчесе. Пандемиягә кадәр футбол буенча район күләмендәге ярышлар бу мәктәптә еш үткәрелгән. Безнең иштә үзебезнең баскетбольный площадкабыз бар, волейбольный площадкабыз бар. Шуның белән безгә кирәк футбольный. Футбол уйнарга шул инде тыштагана була. Иштә футбол уйнап булмый, шуның белән инде үзебез теләп, үзебез шулай попросить иттек, чтобы безгә футбольный площадка булсын дип. Мини-футбол спорт мәйданчыгы 22-43 метр итеп төзелә. Хәзер монда техникалар эшли. Грунтны алып авыл кырыена чыгаралар, шунда ук тигезләү эшләрендә башкаралар. Бу спорт площадка зур импульс була безнең кичкенә үсмерләргә, аларга ул все-таки уйнап, үсеп китәргә ярдәм итәр инде. Бу менә җирен ташып торалар инде, бу җирендә без бушка итмибез, иске күперне уңайлап калдырабыз, аларга рөхсәт бирделәр безгә җир алырга, шунда күперне көтү узар өчен бик әйбәт була инде, шунда салабыз җирен. Чулпан авылындагы универсаль спорт корылмасы республика программасы буенча төзелә. Бүгенге көндә мини-футбол спорт мәйданчыклары район буенча 21, тиздән тагын икесе куллануга тапшырылачак.